Исәнсез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда хезмәт һәм канун тапшыруы сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Бүгенге чыгарылышыбызның темасы эштән тыш вакытта хезмәткә җәлеп итү. Бу хакта без Әлмәт шәһәре буенча Татарстан Республикасында Дәүләт хезмәт инспекциясе бүлеге җитәкчесе Фидаил Хәйрнасов белән сөйләшербез. Фидаил Рурикович, хәерле көн, исәнсез. Хәерле көн, исәнсез, Рәмилә. Хәерле көн, кадерле тамашачылар. Фидаил Рурикович, менә хезмәткәрләрне кайсы очракларда эштән тыш вакытта хезмәткә җәлеп итеп була? Безнең инде хезмәт кодексында билгеләнгән бер мәсьәлә бар. Ул без әйтәбез инде югары дәрестән тыш эш билгеләнгән һәм ял көннәре, выходной, ял итәлгән көннәрне һәм праздничный көннәрендә нинди очракларда хезмәткәрләрне эшкә чыгарып булган очракларын менә шушы хезмәт кодексында билгеләнгән. Менә әгәр дә мин сезгә аңлатып китәсем килә, менә шушы передачага белән файдаланып, кадерле тамашачыларга аңлатасым килә, хезмәт кодексының 96-нчы, 97-нче, 99-нчы, 110-нчы, 259-нчы, 264-нче маддәләрендә хезмәт кодексының менә шушы мәсьәләләр каралган. Шушы мәсьәләләр нигезендә һәр эш бирүче үзенең эшчеләренә карата, эш тәҗрибәсенә карата эшләрен җайларга тиеш. Менә сез әйттегез, нинди очракларда хезмәтчеләрне эшкә чыгара алалар дип. Билгеләп әйтәсе килә, менә шушы сверхурочный дибез инде без, югары дәрестән тыш эшләргә иккә үткән хатын-кызларны алып чыгара алмыйлар, аларның гаризасыннан, үзләренең ризалыгыннан башка һәм 18 яшькә хәтлек булып эшләүчеләре түлеп бетмәгән эшчеләрне чыгара алмыйлар. Иң мөһиме менә шушы мәсьәләне эш бирүче әгәр дә хезмәткәрнең үзенең теләге булса гына оештыра ала. Менә әгәр дә эшчеләр, менә кадерле тамашачыларга аңлатып киләсем килә, әгәр дә эшче баш тарта икән, менә шушы югары дәрестән тыш эшкә калмаска, анарга дисциплинар формада менә хезмәт кануннары, хезмәт кодексының тәркибләре һәм хезмәт дисциплинасын безнең диеп, анарга бернинди җәза бирә алмый эш бирүче. Ул аның үзенең теләге. Икенче чиракта менә әйтеп китәсем килә, түләү хакына кайтасы килә. Менә түләү хакы инде безнең кадерле тамашачылар да ул мәсьәләләрне күбенче чиракта беләләр, үз тормышларында эш эшләгәндә билгеләнгән бер вакытларда алар шундый эшләрдә үзләре катнашкандыр дип уйлыйм. Ул вакытны әгәр дә эшчене эш бирүче алып кала икән, үзенең эш сәгатыннан артык эшләргә, аны полуторным размере дибез инде урыс әйтмешли. Ике сәгатьтән соң уже әгәр дә эшчене тагында эшләргә алып калалар икән, анда двойным размере уже 2 тапкыр юнәлештә түләргә тиеш. Чөнки шуны аңлатып килә, менә эшчене 2 көн рәттән 4 сәгатьтән артык эшкә индәргә рөхсәт ителми. Ел буена санаганда 120 сәгатьтән артыгын шушы эшләргә менә шушы эшчеләргә ярамый. Аның өчен менә административ кодексында куелган үзенә төрле бер статья, шушы матдә буенча без аларны җаваплыкка тартабыз. Икенче чираклар бар. Менә шушы югары дәрестән тыш дигән хәлләр белән бәйле. Менә үзегез беләсез, менә шушы пандемия вакытында күбесе эшчеләр әле ул вакытны тәкъдим ителмәгән иде. Дистанционный вид работы дип инде өйдә торып эшли торган эш. Безгә мөрәҗәгать итте күп эшчеләр. Менә без иебездә эшлибез. Эш сәгате безнең бетте. Эш сәгатеннән соң да безгә менә җитәкчеләр шалтыраталар. Эш бирәләр. Ул эшне без иртә беләнгә хәтлек эшләп бетергә тиеш дип
менә шундый мөрәҗәгатьләр белән әйткәннәрди. Бүгенге секенне, менә тагын бер кат аңлатасы килә. Менә хезмәткә урнашты икән, эшче, аның билгеләнгән бер эш вакыты бар. Шушы эш вакытын үткәннән соң, аны беркем дә анарга бернинди эш бирә алмый. Bu закон тарафыннан мин сезгә как бы закон юнәлешен аңлатам. Менә шушы мәсьәлә белән анда профсоюз лидерлары да инде Россия күләмендә ул мәсьәләләрне төрле форматларда киңәштеләр һәм менә шушындый фикергә килештеләр. Менә эш сәгате 8 сәгатьлек эш сәгате куелган кешенең, әгәр дә аның билгеләнмәгән ненормированный график түгел икән, аңа бернинди эш менә шушы сәгать кичкеренге 5-тән соң, менә 8-дән 5-кә хәтле эшләсә, эш бирүче бирә алмый. Менә икенче көннән генә тотына ул эш сәгатьләре. Менә әйтәбез бит инде без югары дәрестән тыш хезмәт вакыты дип. Менә аның очраклары бар, кайсы вакытны эшчене шушы эшләргә алып чыгалар. Ул вакытта менә эшченең үзенең 8 сәгать куелган эш вакытында шушы эшләрне эшләп бетерә алмый икән, әгәр дә ул шул эшләрне вакытында эшләп бетермәсә, менә муниципаль дибез инде дәүләт как бы милкәтенә һәм дәүләт милкәтенә һәм шушы эш бирүченең милкәтенә күп зарар күренә торган, әгәр дә зыян билгеле булса, әгәр дә шушы эшләрне вакытында эшләп бетермәсәң шул көнне, шул чиракларда кешене эшкә чыгара алалар. Менә шушы күләмдә. Федор Рюрикович, менә тагын бер искәртмә ясап үтик әле. Сез менә әйтеп уздыгыз, әгәр дә хезмәткәр 2 сәгатьтән күбрәк эшләсә, мәсәлән кич белән, башта аңа 1 тапкыр ярым артыграк түлиләр дидегез. Беренче, икенче сәгатендә тапкыр ярым белән түләнә. Эшенче сәгатькә китсә, уже 2 тапкыр. Менә монысын мин хәтта үзем дә белмәйдем. Бу димәк ял көннәрендә генә түгел, бу кичке режимга да туры килә. Әгәр дә сезнең как бы менә ненормированный диләр, ненормированный режим эш вакытына туры килми икән, сезгә аның өчен дополнительный дип әйтәбезне как бы өстәмә күләмдә ял көннәре бирмиләр икән, үзегезнең еллык ял вакытлары белән ул чиракта менә шушы дәрестән тыш югары дәрестән тыш эш вакытлары менә шушы күләмдә түләнелә. 2 тапкыр күбрәк. Бик зур рәхмәт аңлатып үткәнегез өчен. Менә хезмәткәр мәсәлән кич белән эшкә чакыртылса, аның эшкә чыгуы нинди дә булса документта теркәлергә тиешме, нинди документ булырга тиеш? Менә беләсезме, кадерле тамашачылар, иң беренчедән менә шушы как бы дәрестән югары тыш эшләргә шушы эш бирүченең һәм аның менә булган как бы җитәкчеләренең әмере кирәк. Әгәр дә шушы әмер булмаса, кеше белән әллә нинди фаҗигале хәл булсамы, или эш сәгатен түләмәсәләрме, анарга бигрәк кыен була менә шушы мәсьәләләрне безнең алдамы, суд аркасындамы как бы аңлатырга. Шунысы тагын да бер мөһим, менә шушы закон күләмендә менә хатын-кызларның хокуклары бигрәк яхшы иттереп бирелгән диясем килә. Менә ул беременна дибез инде, балага узган хатын-кызларны менә шушындый эшләргә чыгарырга рөхсәт ителми. Закон как бы рөхсәт итми. Аннары 18 яшьлек балаларга, аннары 18 яшьләре тулмаганнарга. 18 яшьләре тулмаган балаларга. Аннары тагын бер очракта менә шушы оешма белән хезмәткәр, әгәр дә ул яшь буын вәкиле булса, менә ученический договор дигез инде, ученический килешү Төзелмәгән булса, төзелгән булса, аны менә шушындый эшләргә тәкъдим итәргә ярамый. Федор Рюрикович, менә кайсы категория гражданнарны эштән тыш вакытта хезмәткә җәлеп итәргә рөхсәт ителми? Закон күләмендә менә түбәндә хезмәткәрләрне дәрестән тыш эшкә җәлеп итү тыела. Икле хатын-кызлар 18 яшькә кадәр балик булмаган хезмәткәрләр эш бирүче белән укучы
килешү төзегән хезмәткәрләр. Түбәндә хезмәткәрләр категориясе белән дәрестән тыш эшкә җәлеп итүнең аерым бер тәртибе билгеләнгән. 5 яшькә кадәр балалары булган хатын-кызлар, хатыны яки ире булмаган 5 яшькә кадәр балалар тәрбияләүче ата-аналар, инвалидлар, балалары булган хезмәткәрләр, анасыз һәм атасыз тәрбияләүче ата-аналар, опекуннар. Күрсәтелгән категория хезмәткәрләрне менә шушы эшләргә чыгаруы мәсьәләләре бар. Әгәр аларның саулык исәнлекләре буенча менә медицина медицина бәяләмәсе нигезендә аларның саулык сәламәтләре нык булырга тиеш. Беренчедән. Икенчедән, аларның язма ризалыклары булырга тиеш. Аннары өченчедән, менә хезмәткәрләр үз теләге белән дәрестән тыш эштән баш тарту хокуклары белән язмача танышу булырга тиеш. Менә урыслар әйтәләр бит инде, аларның хокукы бар, менә шушы эшләргә килмәскә, бармаска, менә шушы мәсьәләләрне аңлата. Менә аларның шундый хокуклары бар. Федор Рурикович, менә әлеге сораулар белән сезгә мөрәҗәгать итүчеләр күпме, бармы андый очраклар? Бар андый очраклар. Һәм аларны менә нинди сорау күбрәк борчый? Ял көннәрендә аларны эшкә чыгарумы, әллә алар үзләренең мәнфәгатьләрен кайгырта белмиләрме һәм сезгә ярдәм артыннан киләләрме? Төрле эшләр бар. Кемгәдер аңлашылмаган менә шушы мәсьәләләр, түләү мәсьәләсе, кемгәдер истәмә ял бирү көннәре, кемгәдер ваше менә әйтәсе килә инде, кемдер бер нинди очракта да менә шушындый эшләргә каласы килми. Менә аларны эшкә чыгарганнан соң алар безгә киләләр дә инде мөрәҗәгать итәләр. Безне дөрес эшкә алып чыктылармы? Аларның хокуклары бармы шундый дигән нәрсә, консультация бирәбез инде, без информирование дигән нәрсә бар безнең. Шуларны менә аңлатып җибәрәбез аларга. Безнең бит инде аңлаешлы бер тәртибе бар. Менә әгәр дә эшчене эш бирүче эшкә чыгарам ди икән, аның рөхсәте кирәкмәгән очракларда бар бит әле. Менә безнең инде эшлеләр тепло, газы, су белән тәэмин итү оешмалар, алар күп халыкка менә кагылышлы эшләрне башкара. Анда авариялар була, анда пожар була. Менә халык белән халыкка эшли торган оешмаларның җитәкчеләренең ул якта куллары бераз җибәрелгән. Алар андый очракларда үзләренең хезмәткәрләрен чыгара алалар, любой ситуацияда. Ул инде димәк закон белән каралган. Закон белән каралган, законда каралган, анда әгәр дә менә шушы оешманың һәм шушы оешманың берәр структура подразделениесендә әгәр дә эш тукталса, шул эш тукталу очрагында күп санлы эшче икенче көнгә эшсез калырлык дип куркулык булса, ул кешеләрне аларның җитәкчеләре һәр вакытны эшкә чыгара ала. Аннары менә шушы әйтеп киттем инде, дәүләт һәм муниципаль мөлкәтенә әгәр дә зарар килү мәсьәләләре булса, һәм менә эш бирүченең менә шушы оешманың мөлкәтенә күп санлы зарар була торган, хәл килеп чыга торган очраклар күренсә, ул очракта да аларны чыгара алалар. Һәм булар барсы да бит инде менә хезмәт килешүендә дә бәлки ничек тә булса билгеләнәләрдер. Анда ниндидер ул хезмәт килешүендә иң дөресен әйтәсе килә, Рамилә, хезмәт килешүен бит инде стандарт формада ясыйлар. Менә хезмәт килешүендә язып җибәрәләр, менә шушы очракларда конкрет рәвештә дип әйтелмәгән, ә менә хезмәт кодексына таянып, эшче белән эш бирүче арасында бөтен мөнәсәбәтләр киләнә дигән менә шундый язма язалар. Димәк, инде хезмәткәр яки үзе хезмәт кодексын үзенең кулына алып укый, яки сезгә мөрәҗәгать итә, әгәр дә берәй инде сораулар барлыкка килсә. Без бит инде сезнең белән беренче тапкыр гына очрашмыйбыз, һәм менә телевиз караучыларга да мин үземнең фикеремне әйтәсем килә. Бигрәк менә мин үзем дә дәүләт инспекторы буларак, менә шушы интернет ресурска
кабат кирип, үземә аңлашылмаган сорауларга җавапларын табам. Онлайн инспекция Российской Федерации дигән интернет-ресурс. Дөрес ул татар телендә түгел, урыс телендә. Но без бит инде бөтенебез дәүләттә яшибез. Безнең дәүләтебездә, менә безнең республикабызда ике тел дәүләт теле, урыс теле, татар теле һәм һәрберебез без урыс телен беләбез. Шуңа күрә онлайн инспекция РФК кирип, үзеңә нинди сораулар бар икән, бөтен сорауларга җавапны ала аласың. Менә җитәкчеләргә дә файдалы, эшчеләргә дә файдалы. Анда даже менә шундый очраклары бар. Үзеңне тикшерергә булдыра аласың. Нинди дәрәҗәдә менә шушы хезмәт кодексында язылган маддәләрне беләм дип. Демәк, анда шундый бүлек тә бар инде. Бар, әйе. Анда шундый бүлек бар. Менә хәзер без интернет аркылы, интернет ресурслар белән эшлибез инде. Менә гаризаларны да шул онлайн инспекция РФ сайты аркылы җибәрә ала безнең менә Юго-Востокта торучы любой кеше җибәрә шул онлайн инспекция РФ ресурсына. Һәм шулай ук безнең тапшыруга да үзләренең сорауларын тамашачылар җиткерә алалар. Һәм без аларны киләсе тапшыруларда сезгә әйтеп, җавапларны инде тамашачыларга сөйләрбез. Без бит менә шул мәсьәләләрне нигә менә шулай Халыкка күтәрергә булдык. Чөнки менә хәзер пенсион возрастында инде яше күтәрелде. 60 яшьтән соң нинди генә кеше үзен тәрбия кылса да, менә аның бар физик ару организмның. Кеше арый. Әгәр дә аны тагын да менә эш биткән чиракта эштән соң эшкә алып кала башласалар, һәм менә ял иткәннәрендә, праздник көннәрендә эшкә чыгасалар, ул эшчеләрнең тагын да кабат икенче атнага эшкә чыгарга уже хәлләре калмый инде. Куәтләре дарманнары калмый. Менә без әле яңа гына тикшерү алып барабыз. Менә bir оешмада менә шушы трубалар тиягәндә 61 яшьлек безнең эшче бөтен теге крюкларын, стропаларны кыткаргачтан соң башын күтәрә дә кран белән идарә итүче эшчегә һәм кычкыра күтәр дип. Шул вакытта башы әйләнеп китә дә и егылып кәтәләпчә менә позвоночнигын сындыра. Ул яшь дигән нәрсә тоже бар. Менә Зәй белән Әлмәт арасында машина астына калып 61 яшьлек безнең эшчебез вафат булды. Менә ул чиракта да анарга эш бирүченең вәкиле җитәкче әйдәгез безнең арттан дип. Ул сүзләрне, ул әмерне ишетте дип, анарга да игътибар да итмиләр, бурдалар да китәләр. Ул күрәсең ишетмәгәндә аның сүзен, аның артыннан уже КАМАЗ машинасы килә, тапты да үтерә. Менә бөтен нәрсәләр бер нәрсәгә бәйле ул. Менә хезмәт кодексын безнең бөтен Россия күләмендә дөрес кенә әйткәндә, мин әйтәм инде, менә шушы мал мөлкәтнең хуҗалары 15%, калган 85% бит алар менә ялланып эшли торган эшчеләр. Менә шушы хезмәт кодексының бөтен мәсьәләләре, бөтен маддәләре менә без ялланып эшли торган кешеләргә бәйле бит бөтен нәрсә. Безнең хокукларыбыз. Фидал Рурикович, бик зур рәхмәт сезгә шушындый эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Һәм безнең тамашачылар да үзләренең сораулары булса безгә яза алалар һәм сезнең хезмәт инспекциясына мөрәҗәгать итә алалар. Менә Рамилә тагын бер әйтәсем килә, сезнең менә шушы тапшыру белән файдаланып, бүгенге көндә бит инде безнең илебездә генә түгел, бөтен җир шарында менә шушы пандемия коронавирусы дигән хаста иридибез инде. Менә әйтәсем килә, менә шушы телепередача белән файдаланып, бөтен менә үзебезнең региондамы, республика күләмендәме яшәүчеләргә, эшчеләргә үзегезнең саулыгыгызны саклагыз. Менә дәүләт тарафыннан бүгенге көнне бушлай биргән вакциналар белән файдаланырга тырышыгыз. Менә яңалыкларны карыйбыз, бездә эшчеләр буларак карыйбыз. Менә чит илләрдә нинди тәртиптә шушы эшләр киләнгән. Анда вакцина ясамаган кешеләрне эш урыннарына кертмиләр. Эш урыннарына кертәләр шул чиракта гына, әгәр дә аларның
бүгінгі кешегі ПЦР тестлары болса, ол ПЦР тестлары төлеу, Кыйбатлы. кыйбатлы. Менә бүгінгі секенде, бүгінгі шартларда, менә үзебезнең тора торган җирдә, менә дәүләт тарафыннан да шушы мисаллар китерелә. Каядыр 40% күләмендә, каядыр 45% күләмендә генә менә шушы эшчеләр прививка ясаган. Үзебезне генә уйларга түгел, үзебезнең ылы буын вәкилләрендә уйларга кирәк. Без үзебез генә чирләгән очракта да ул ылы буын вәкилләренә менә шушы чирне үзебез белән ташып биреп, аларга да ябыштырып, аннары аларның кичерешләре, алар 65 яшьтән 60 яшьтән соң үткән менә эшчеләр аларны бик тә авыр кичерәләр. И шушы тапшыру белән файдаланып әйтәсем килә. Менә вакытында менә вакцинацияны үтәргә кирәк. Ул чиракларда менә теге елгы кебек һәм быелның бер вакыты кебек менә удаленка дибез инде дистанцион форматта эшләргә китергә дә безнең мәсьәләләр булмый, причиналар дибез инде, причиналар булмый. Сәбәпләр булмаячак. Сәбәпләр булмый. Әгәр дә менә шушы вакцинацияны үткәрмибез икән, әле киләчәктә 1-2 айда нәрсә булачагын Ходай тәгалә генә белә. Үзегезне саклагыз, кадерле тамашачылар. Бик зур рәхмәт сезгә, Фидал Рурикович. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.